20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше хәзер булачак темалар турында. Үш кызын кыйнаган ана кешенең тикшерү вакытында кайда булачагы хәл ителде. Жалеете или это в порядке вещей? А? Гүзәлия Гайнуллина гаебен таныймы? Тулырак Инзилә Хөсәйнова. Гаврилов урамындагы мәйдан тирәсендә кабат бәхәс купты. Мы хотим все это оставить как есть, потому что осталось единственное место в Казани, в котором вот сохранилась вот такая вот природа. Активистлар ни дип борчыла, монда эш башлаган оешма вәкилләре нәрсә ди? Гөлнас Сайфетдинова шул хакта. Бүген Казанда Татарстанның халык артисты җырчы Рафаэль Ильясовның каберенә таш урнаштырдылар. Җырчының хезмәттәшләре, иҗатташ дуслары аны ничек искә ала? Бу хакта тулырак Алия Сабирова. Казанда 3 кызын кыйнаган хатын тикшерү вакытында изоляторда булачак. Бүген Авиа төзелеш районы суды 2 айга шундый карар кабул итте. Балаларның кичкенәсенә 8 ай, зурысына 12 яшь. Суд эшне караганда моңа аерым игътибар бирде. Исегезгә төшерәбез, әниләре эчкән килеш сабыйларның башына суга тибә, кычкыра, җинаятьче җәберләү һәм балык булмаган балаларны тәрбияв бурычын үтәмәү маддәләре буенча ачылган иде. Беренче көннән аермалы буларак бүген Гүзәлия Гайнуллина үзен бик тыныч тота, елый һәм кылган гамәле өчен үкенүен дә әйтә. Утырыштан Инзилә Хөсәйнова. Йөзен яшерми, үзен тыныч тота, журналистларга да игътибар итми, суд утырышы залына Гүзәлия Гайнуллинаны шулай алып керделәр. Башта ул безнең сорауларга җавап бирергә теләмичә эндәшми утырды. Соңыннан үкенүен әйтте. Вы сожалеете или это в порядке вещей? А? Давай! Бу тетрәндергеч видео кичә социаль челтәрләрдә таралып, халык арасында шау-шу уятты. Аны тыныч кына карап та булмый. Хатын баласының видеога төшереп торуын күрсә дә, кыйнавын туктатмый, үзен кансызларча тота. Сабыйлар кычкырып елый, ана кеше уртанчысының битенә суга, зурысының башына тибә, 8 айлык нәнине дә җәберли. Балаларның зурларына 4 һәм 12 яшь. Давай! Отправляйся, папаша! Давай! Ана кешенең нык каушаганы күренә, ул туктамыйча елый, кулларын тик тотмый, урынында гына утыра да алмый. Мондый хәл беренче тапкыр. Тормыш авырлыклары шундый хәлгә җиткерде дип ачылды ул журналистларга. Не хотите обратиться к родным? Кансыз һәм рәхимсез гамәл башкаруымны аңладым ди шикләнелүче. Старались не наносить боли? Вред. Шикләнелүче гаиләсе белән Авиа төзелеш районының шушы йортында яши. Ире заводта Гүзәлия Гайнуллина исерткеч эчемлекләр сатылучы кибеттә эшләгән. Ләкин күршеләре сүзләренчә, үзенең хәмер кулланганын күргәннәре булмаган. Никогда выпивший не видал, не только пьяный. Минем аны исерек килеш түгел, солган хәлдә дә күргәнем юк. Бик тәртипле гаилә. Балаларын ни өчен кыйнагандыр әйтә алмыйм. Ире белән талашкан дип уйлыйм. Юктан түгел. Не знаем мы тонкостей. Детьми всегда гуляет. Алар һәр вакыт бергә балалар мәйданчыгына уйнарга чыгалар иде. Сабыйларын бер кайчан да үзеннән калдырмады. Әнисе гел килеп ярдәм итеп торды. Бу адымга гаиләләрендә ниндидер проблемалар булу үтәргәндер миңа калса. Без гаилә яшәгән фатирның да ишеген шакыдык. Гүзәлия Гайнуллинаның ире өйдә иде. Тик ул сорауларга җавап бирүдән баш тартты. Небольшой вопрос задать. Судта шикләнелүчене дәүләт адвокаты яклады. Утырышка хатын кызның туганнары да, ире дә килмәгән иде. Җинаятьнең кансызлыгын, кылган гамәлнең аяныч нәтиҗәләргә китерүен һәм зыян күрүчеләрнең яшь балалар булуын исәпкә алып, Гүзәл Гайнуллинаны тикшерү изоляторына җибәрделәр. Ходатайствую удовлетворить, избрать в отношении Гайнуллиной и Гузали Рафиковны подозреваемых в совершении преступления предусмотренного статьей 156 УК РФ, пункт АГ, часть 2 статьи 118 УК РФ, меру пресечения исключения по строгу 2 месяца, 0 суток. Суд утырышы журналистлардан башка үтте. Безне карарны тыңларга гына керттеләр. Тикшерү барышында 3 баласын кыйнауда шикләнелүче ана кеше 27 ноябрьгә кадәр тикшерү изоляторында булачак. Инзилә Хөсәйнова, Алмаз Зәйдинов, Яңа гасыр каналы.
Qozonning Gavrilov урамындагы елга буе кабат бәхәс чыгуга сәбәп булды. Монда тракторлар белән килеп эшли башлаганнарын күреп, яшәүчеләр һәм активистлар чаң суга башлый. Әле 3 ел элек кенә бу урынны йортлар төзүдән саклап калганнар иде. Аңа табигый тыюлык статусы бирелде. Хәзер исә кабат төзелеш башланырга тора диләр. Гаврилов урамы яр буенда кемнәр инде эш башлаган? Моңа рөхсәтләре бар микән соң? Бу хакта тулырак калдагы материалда. Приехали сюда ни с того ни с сего, якобы приехали они на воду, на самом деле они взяли и, по сути дела, разрушили растения берега. Qozonning Gavrilov урамы янындагы Qozonsu елгасы яры. Берничә көнлек якын тирәдә яшәүчеләр монда тракторлар килгәнен күреп ала, күңелләренә шом керә. Бу саклана торган территорияда төзелеш булырга тиеш түгел диләр. Мы сейчас стоим в особо охраняемой природной территории. Без хәзер саклана торган зонада басып торабыз. Яр буе Куйбышев сусаклагычы култыгы. Халык Казансу дип атаса да документлар буенча ул сусаклагыч территориясенә керә. Су шәһәрнеке түгел, ниндидер эш башкарырга рөхсәтне федераль оешмалар бирә. Шуңа алар Казан башкарма комитетына мөрәҗәгать итмәгәннәр дә. Трактор белән килеп камышларны чистарталар. Анда бит кошлар уякыра, балыклар улдык чәчә. Табигатькә инде зыян салганнар дигән сүз. Хәзер монда техника юк, эш вакытлыча туктатылган. Ул Восвод плюс оешмасы заказы буенча алып барылган була. Аларның Татарстандагы вәкилләрен шушында очраттык. Планнары белән уртаклаштылар. В данный момент мы проводим работы по берегоукрепительной стенке. Biz ярны ныгытабыз. Монда гидротехник корылма булачак. Аны төзер өчен рөхсәтне Түбән Идел бассейны идарәсеннән алдык. Бу урын яхшырачак кына. Халык су янына килә алачак. Анда безнең оешманың эшчәнлеген җәелдерергә телибез. Эшне парк территориясендә түгел, су буенда гына алып барабыз ди Сергей Артамонов. Янәсе су күккә кимәгәнгә шикнең кайда икәнлеген аңлап булмый. Хотим ставить берегоукрепительную стенку только по воде, не трогая территорию парка. Ә халык мондый җавапка риза түгел. Берег здесь устойчивый. Монда ярны ныгытырга кирәкми, ул булай да нык. Моны теләсә кайсы эколог раслый ала. Күрәсең, оешманың үз планнары, мәнфәгате бар. Табигать сагындагылар үз фикерендә нык торырга җыена. Шул вакытта бу хәлне Росприроднадзор күзәтүенә ала. На основании многочисленных обращений граждан Күп санлы мөрәҗәгатьләр булды. Без урынга барып тикшердек, үлчәдек. Эш рөхсәт бирелгән территориядә башкарыламы, юкмы, барлык мәгълүматкә анализ ясаячакбыз. Су объектында эшләү өчен шәһәр рөхсәт бирә алмый. Бу мәсьәлә Федераль су ресурслары агентлыгының Түбән Идел бассейны идарәсе карамагында. Казан мэриясе вәкилләре дә бу урынга чыгып үз тикшерүен үткәрә. По результатам выезда и проверки 3000 квадрат метрда яшел үсентеләр киселгән, зыян 2 миллион сумнан арта. Без закон бозучыларны җавапка тарту өчен административ техник инспекция идарәсенә хат юлладык. Табигатьне саклау прокуратурасына да мөрәҗәгать әзерләдек. Направлены письма в управление административно-технической инспекции. Табигатьне саклау прокуратурасы шулай ук тикшерү үткәрәчәк, ә башкарма комитет судан файдалануга рөхсәт биргән карарны гамәлдән чыгару буенча гариза әзерли. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Яршалыда яңа мәктәп төзеделәр, әмма аңа илтүче юлда тротуар юк. Балаларыбыз машина юлыннан йөрергә мәҗбүр ди. 6-нчы микрорайонда яшәүчеләр. Сентябрьдә монда көтеп алынган 57-нче гимназия ачылды. Ул шәхси йортлардан нибары 1 чакрым ераклыкта урнашкан. Шуның бер өлешендә җәяүләр өчен уңайлыклары юк. Ата-аналар район хакимиятенә тротуар салуны сорап мөрәҗәгать итсә дә, ни өчен алынган җавап аларны канәгатьләндермәй. Бу хакта тулырак Чулпан Касымова. Каждый день я хожу вот такой дорогой со школы и в саму школу. 8-нче сыйныф укучысы Диана Вәлиуллина көн сайын гомерен куркыныч астына куеп шушы юлдан гимназиягә йөри. Техника агымы бик күп, хәтта йөк машиналары да еш үтә. Алар узган сайын җиле юлга таба сөйри ди ул. Даже сегодня, когда я шла со школы, меня чуть не сбил КамАЗ. Бүген мәктәптән кайтканда мине аздан гына КамАЗ машинасы бәрдермәде. Аның тизлеге зур иде. Кечкенә балалар ничек йөридер, әле без дә куркабыз. Вообще невозможно. 6-нчы микрорайонда яшәүче барлык балалар да мәктәпкә шушыннан йөри. Тротуар юк, юл читеннән баралар. 2-3 минут сайын төзелеш техникасы уза. Тирә-якта кыр, ә бу мәктәпкә илтүче бердән-бер юл. Биредә яшәүчеләр яңгырлар башланса нишләрбез, кышын юлны кар каплагач ничек йөрербез дип борчыла. Чөнки монда яктырткычлар да куелмаган. Виталий Смоленский 2 бала атасы яңа гимназия ачылганга бик шатланган, әмма бер рәхәтнең бер михнәте ди. Я работаю на 2 работах, как бы допоздна. Үзем 2 эштә эшлим, шуңа балаларны әниләре каршы алырга тырыша. Аның вакыты булмаганда үзләре кайталар инде. Монда яшәүчеләр тротуар җәюне сорап шәһәр хакимиятенә мөрәҗәгать иткән. Аларга бюджетта киләсе елга моның өчен акча каралмаган дип җавап биргәннәр.
Җәяүлеләр юлы төзү мәсьәләсе киләчәктә әлеге максатларга акча бүленгәч каралачак. Тагын шунысын искәртеп үтәбез. Тротуар булмаганда җәяүлеләр юлда йөрү кагыйдәләренең 4.1 пункты буенча машиналар юлының бер рәтеннән транспорт агымына каршы хәрәкәт итәргә мөмкин. Мәктәп автобусы да җибәрә алмыйлар, чөнки монда җәмәгать транспорты йөри диләр. Ел башыннан Яршалыда балалар катнашында 62 авария булган, берсенең гомере өзелә. Әлеге юлда да хәрәкәт килеп чыкмас дип беркем дә кистереп әйтә алмый. Халык юл хәрәкәте иминлеге буенча район комиссиясендә бу проблемага игътибар итәрләр. Башкарма комитет тротуар төзү өчен акча табыр дип ышана. Моңа охшаган хәл узган ел Биектау районында да булды. Яңа мәктәп янын төзекләндерү һәм тротуар ясау өчен 50 миллион сум акча кирәк була. Bir айдан соң район бу мәсьәләне уңай хәл итте. Яршалыдан Шулпан Касымова, Алена Струминская, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы. Соңгы сыерларны алып китәләр. Ферма ябылгач, Яңа Шишмә районында 100-гә якын кеше эшсез калган. Күз алдына гына китерегез. Казан мэриясе җитәкчелеге белән бәйле инвестор 3 авылда авыл хуҗалыгы предприятиеләрен юкка чыгара. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Казанда бүген Әфганстан буенча Мәскәү консультацияләр форматының 5-нче утырышы узды. Сөйләшүләргә бу юлы Әфганстан делегациясе дә килгән иде. Шулай ук Россия, Һиндстан, Иран, Кытай һәм башка Азия илләреннән вәкилләр катнашты. Мондый форматтагы очрашулар 2017 елдан бирле бара. Ул Әфганстан кризисын тыныч юл белән хәл итәргә булдырылган 11 илдән торган киңәшмә орган ролен үти. Әлеге илнең бүгенге хәле инклюзив хөкүмәт төзү, иминлек мәсьәләләре, наркотиклар әйләнешенә каршы туры кебек сорауларга җавап эзлиләр. Әфганстан турында бүген Казан ратушасында сөйләшәләр. Әлемнәрдән үк күренгәнчә катнашучы делегацияләр саны саллы 15 ил вәкиле. Шул исәптән Әфганстанның тышкы эшләр министры вазифаларын башкаручы җитәкчелегендәге 11 кешелек делегация. Узган ел Мәскәүдә үткән шушы формат очрашуларында әлеге ил вәкилләре катнашмаган була. Фойеда Татарстан турында күргәзмә әзерләнгән. Монда ислам мәдәнияте белән бәйле шамаилләр, Коръән китаплары урын алган. Республиканың бүгенгесе белән танышалар. Соңгы тапкыр Әфганстан вәкилләре башкалага быелның июнендә мәгариф министрларының халыкара чарасында катнашу өчен килгән иде. Аңа кадәр Казан форумында булдылар. Утырышта катнашучыларны сәламләп Рөстәм Миннеханов бүгенге эш алымының нәтиҗәлелеген билгеләп үтте. За эти годы уникальный механизм московского формата консультаций по Афганистану не раз доказывал свою высокую эффективность. Актуальность его работы сегодня возросла, несмотря на то, что политические реалии в Афганистане кардинально поменялись. Поддержка гуманитарных связей также является неотъемлемой частью нашего взаимодействия. Ряд наших татарстанских компаний ведут работу в Афганистане. Утырышта бүген Россиянең тышкы эшләр министры Сергей Лавров катнашырга тиеш иде. Эш графигы кинәт үзгәрү сәбәпле ул килә алмый, кунакларга мөрәҗәгать юллаган. Московский формат носит открытый, универсальный характер. Мәскәү форматы универсаль ачык. Күршеләр белән башка кызыксынган яклар өчен безнең хөкүмәт элемтәләрне ныгытырга әзер. Аңлашып эшләү күп бурычларны тормышка ашырга булышачак. Америка Кушма Штатлары һәм НАТОның хәрби инфраструктурасын кайтарту яклы түгелбез. Әфганстанга якын булган мәйданнарда да төрле сәбәпләр белән урнашуларын хупламыйбыз. Жизнь региона в различных областях. Әфганстан вәкиле үз чыгышында хәзер илдә иминлекне тәэмин итү, икътисади проектларны тормышка ашыру өчен вакыт җитүен әйтә. Соңгы 2 елда сәүдә итү, транзит һәм инвестициялар өчен шартлар булдырыла. Без төбәгара элемтәләр өчен ачык транспорт булсынмы, энергия алумы, хәзер төньяк-көньяк сәүдә коридорын булдыру өчен мөмкинлекләр тотышлы, шахталар ачу, авыл хуҗалыгы, тимер юллары буенча проектларга шартлар тудырырга әзербез. Илдәге эшсезлек, ярлылык, азык-төлек белән тәэмин итү мәсьәләсе утырышта чыгыш ясаучылар Әфганстанда бүгенге хәлләр буенча борчылуын җиткерә. Нельзя допустить того, чтобы коллективный Запад ушел от ответственности. Көнбатыш илләр Әфганстанны торгызу буенча төп булышчылар булырга тиеш. Илне 20 еллык җимердән соң ташлап китүләренә юл куясы түгел. Сөйләшүдә гуманитар ярдәм, хатын-кызлар хокуклары, наркотиклар әйләнешенә каршы көрәш мәсьәләләрен дә күтәрделәр. Әфганстанда тотрыклылык, тынычлык, үсешкә илтә торган хезмәттәшлеккә ирешергә телибез. Икътисадны үстерү һәм яшәү сыйфатын яхшырту, гуманитар кризис зыянын киметүгә Әфганстан эчке үсеш нәтиҗәсендә генә ирешә ала. Утырыш нәтиҗәсе буенча декларация кабул ителде. Гөлнас Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.
Türkiye'nin Россиядagi гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Мехмет Самсар эшеннән китү сәбәпле бүген саубуллашыр өчен Татарстанга шәхсән килде. Ул Казанда Әфганстан буенча консультацияләр утырышында катнашты. Республика җитәкчелегенә хөрмәт йөзеннән Рөстәм Миннеханов белән аерым очрашырга булган. Мин Россиядә 5 еллык хезмәтемне тәмамлыйм ди ул. Россиягә килгәч беренче булып Казан белән танышкан була. Сезнең республиканың даими ярдәмен туеп яшәдем ди. Рөстәм Миннеханов илчегә уңышлар теләде. Татарстан белән Төркия арасындагы хезмәттәшлекне ныгыту өчен рәхмәт әйтте. Рөстәм Миннеханов быел Төркиягә 2 тапкыр барды. Әлеге ил Татарстанның иң әһәмиятле халыкара партнерларының берсе булып тора. Ике арада товар әйләнеше 1,2 миллиард доллар. Ике яктан да инвесторлар бизнес мөмкинлекләрен арттыра. Наличие генерального консульства для нас очень такой серьезный инструмент для работы. Ну и наши отношения уже такие, что они исторические. И нам важно эти отношения сохранить. Рөстәм Миннеханов Һиндстанның Россиядәге илчесе Павар Капур белән очрашты. Ул да башкалага Әфганстан буенча консультацияләр утырышында катнашыр өчен килгән. Татарстан белән Һиндстан арасындагы хезмәттәшлек хакында фикер алышу өчен Казанда очрашу бик уңайлы диде кунак. Республика рәисе соңгы елларда ике арада товар әйләнеше артуын билгеләп үтте. Узган ел ул 278 миллион долларга җиткән. Рөстәм Миннеханов эшлекле элемтәләрне ныгытырга, бизнес өлкәсен киңрәк җәелдерергә кирәк дип белдерде. Бүгеннән Татарстанда яңа прокурор булачак. Бу вазифага Владимир Путин указы белән киләсе 5 елга Альберт Суяргулов билгеләнде. Ул безгә Санкт-Петербург шәһәреннән күченәчәк. Аңа 41 яшь, төньяк башкалада белем алган, хезмәт тәҗрибәсен дә анда туплый. Быел Санкт-Петербург шәһәре прокуроры урынбасары булып та эшләгән. Моңарчы 10 ел дәвамында Татарстан прокуратурасын җитәкләгән Илдус Нафыйков Владимир Путин указы белән күрше Марий Эл республикасына күчерелде. 4 грани компаниясе Казанда вибропрессланган эшләмәләр җитештерү заводын ачты. Ул Татарстанда тротуар плиткасы, брусчатка, бордюрларга булган ихтыяҗны киметергә тиеш. 4 грани компаниясе өчен бу икенче завод, беренчесе Тольятти шәһәрендә. Хәзер Казанда төрле төстә һәм формада вибропрессланган эшләнмәләр җитештерә башлыйлар. Сүз брусчатка, тротуар плиткасы, бордюр төзелеш блоклары турында. Тәүлегенә монда 2000 квадрат метр продукция чыгарачаклар. Предприятие территориясендә ГОСТ бәйсез төзелеш лабораториясе эшли, барлык эшләнмәләр тикшерү уза. Много трудностей было, но авырлыклар күп булды. Хәзер җиһазларны чик аша үткәрү өчен без Татарстан җитештерүчеләр белән тыгыз элемтәдә. Республикада тротуар плиткасы, бордюр һәм башка эшләмәләргә булган ихтыяҗны киметербез дип уйлыйм. Шушы заводта брусчатка эшләгәндә бөтен материаллар барысы да безнең Татарстаннан якын булган төбәкләрдән алып килеп эшләнелә торган завод булачак. Әлегә 40 эш урыны булдырылачак. Алга таба әлбәттә үсү планда тора инде. Казандагы завод клиентлар өчен дә отышлы дип белгечләр. Якын булгач товарны да арзанракка китереп бирәләр. Эшләнмәләрнең үз кыйммәте дә кими, чөнки чималы Татарстанныкы булачак. Шул ук вакытта брусчатка җәю хезмәте дә каралган. Заводның үзенчәлеге монда мультиколор брусчаткалар чыгарушы линиядә эшли. Бүген Казанның мөселман зиратында Татарстанның халык артисты җырчы Рафаэль Ильясовның каберенә таш урнаштырдылар. Ул 3 ел элек 81 яшендә бакыйлыкка күчкән иде. Аның рухына бүген хезмәттәшләре, татар җәмәгатьчелеге, дустлары дуга кылды. Ташка бизәкләрне танылган каллиграфия остасы Нәҗип Нәккаш төшергән. Аңа Улы юлның тузаны җырының ноталары уеп язылган. Рафаэль Ильясов ярты гасыр гомерен Татарстан радиосына багышлый, радио фондындагы язмаларның күбесен ул туплаган. Мирасы, җырлары, моңнары халык күңелендә яши. Башкаланың мөселман зираты Улпат җырчы Рафаэль Ильясов рухына дуга кылалар. Монда аның иҗатташ дуслары, хезмәттәшләре җыелды. Мәүлид аеның җомга көнендә каберенә таш урнаштырдылар. Рафаэль Ильясов хатыны Светлана белән янәшә җирләнгән. Шуңа ташлары да икесенә бер. Рафаэль Ильясовны халык мәхәббәте лауреаты дип йөртәләр. Нәкъ менә аның башкаруында халык җырлары тамашачы йөрәгенә үтеп кергәндә инде. Тавышы да кабатланмас. Заманында режиссер Марсель Сәлимҗанов та аны зурлап, Рафаэль җырлаганда минем йөрәгем татарча тибә башлый дигән. Рафаэль Ильясов турында китап чыгардым. Менә ул китапта башында Рафаэль абый үзенең теләге бар иде инде. Марсель Сәлимҗанов Рафаэль җырлаганда йөрәк татарча тибә башлый дигән сүзләр бар иде. Менә шул сүзләрне ул сырады, менә шушы китапның
Биң беренче битенә эпиграф шикелле итеп кертеп куйган дип. Ул китап менә бүген дә минем истәл китабым булып саклана. Аның башкаруындагы Рейхан, Шымыртым, Улы юлның тузаны, Яшьлегемә кайтыр идем кебек җырлары онытылмаслык мирас. Рафаэль абыйның тавышы кебек тавышлары сирәк, аның кебек мелизмнарны башкаручы, аның сандугачлары, юксындырсаң нишләрме җырлары, Галиябануларны аны кебек башкаручы беркем дә юк. Якыннары җырчының каберенә чәчәкләр дә солды, һәркем аның белән бәйле истәлекләрен яңарта. Концерт вакытында Рафаэль килде дә, рагда таныш булыйк. Бүген сезнең белән чыгыш ясыйм диде. Күп мәртәбә чыгышлар ясадым. 200-дән артыграк булгандыр. Рафаэль Ильясов ярты гасырдан артык гомерен Татарстан радиосына багышлый. Аның алтын фондын туплауга, милли музыка әсәрләрен яздыртуга зур өлеш керткән шәхес. Яшь талантларга да күп игътибар бирүен ассызыклый хезмәттәшләре. Өметле кешеләрне, өметле яшьләрне күреп, килегез әле, менә языгылыгыз әле, язылып карыйгалы, тыңлап карыйгалы, җырлап карагыз дип кешегә үз итеп сөйләшергә юл таба иде шунда. Аны ышандыра беләде. Һәм күп яшьләргә шушындый ярдәме белән юл ачты. Рафаэль абый белән гомер буе таныш шикелле инде. Чөнки авыл җирендә үскәчтән радио аннан гөл моңнар агылып торды. Һәм әлбәттә анда Рафаэль абыйның да моңнары безне тәрбияләп үстерде, җавыкка өйрәтте. Халкыбызның менә шушы хәзинәсен ул җиткерә иде. Кайтыр микән яшьлек белмим. Олия Сабирова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Татар мәгарифе, әдәбияты һәм фән тарихында тирән эз калдырган шәхесләр Ботнада Казанның Татар китабы йортында шундый үзенчәлекле шәхесләргә багышланган күргәзмә ачылды. Ул Туйкин көннәре кысаларында оештырыла. Бер туган Кәбир һәм Фазыл Туйкиннар Бөгелмәдә беренче татар мәктәбе оештыручылар, дини, тарихи дәреслекләр авторлары, туган якларында җәдидчә укыту системасын кертүчеләр. Аларның мирасы ничек сакланган һәм Туйкиннарның фаҗигале язмышы турында Рания Абдрахманова. Матбугат битләрендә Туйкиннар тормышы һәм иҗатының чагылышы. Монда Лениногорск, Бөгелмә районы газеталарында басылган мәкаләләр. Аларны пөхтә итеп кисеп, ябыштырып, җыеп, ядкар итеп туплаганнар. Туйкиннар турында бу истәлекләр туган яклары Зәй Каратай авылы мәктәбендәге музейда саклана. Бөртекләп җыелган хәзинә. Туйкиннар турында аларның шәхесләре, чөнки Зәй Каратай мәктәбендә әйткәнегезчә Зәй Каратай авылында Туйкиннарның нәселе күп. Кулъязма китаплар, фотосурәтләр, шәҗәрә, буларның барысында музейдан Казанга алып килгәннәр. Башкаланың Татар китабы йортында мәгърифәтчеләр бер туган Кәбир һәм Фазыл Туйкиннарга багышланган күргәзмә ачылды. Бер туган Кәбир һәм Фазыл Туйкиннар, алар татар әдәбиятын байытуда, аларны саклап калуда, телебезне үстерүдә, милләтебезне аң белемле итүдә үзләренең гомерләрен биргән, гомер буе хезмәт иткән шәхесләр һәм репрессиягә эләккән шәхесләребез. Туйкиннар республикабызның көньяк-көнчыгышында чыгышында данлыклы нәсел. Абыйлы нәле бер туганнар Лениногорск районында Мәзин гаиләсендә туган. Мөхәммәдия мәдрәсәсендә белем алганнар. Фән, әдәбият, укыту системасына яңалык алып килгән шәхесләр. Алар туган якларында балалар укыткан. Инкыйлабтан соң Бөгелмәдә татар мәктәбе ачалар. Тарихи, дини китаплар авторлары. Фазыл Туйкин 1812 елгы Ватан сугышына багышланган татарча әсәр язучы бердән-бер автор. Аларның мирасын атна буе өйрәнәчәкләр. Шушы көннәр дәвамында безнең инде бер фестиваль рәвешенә әйләнеп бара. Безнең китап укуларда булачак, күргәзмә буенча фикер алышларда булачак, әдәби музыкаль кичәдә. Минем өчен иң кадерле өлеше әлбәттә Туйкиннарның текстларын халык белән бергә уку. Без аның дини әсәрен, Әхкам ислам дигән әсәрен Фазыл Туйкинның шәкертләр белән иске татар теленнән укыячакбыз. Без халкыбыз алдында бурычлыдыр. Аларны искә алырга, аларның исемнәрен киләчәк буыннарга җиткерергә. Абыйлы энеле Туйкиннар татар халкы өчен күпме эш башкарса да, гомерләре аянычлы тәмамлана.
Быел бер туган туй киннарның вафат булуына 85 ел. Алар бер төркем укытучылар белән бергә 1938 елның 15 февралендә Казанда атып үтерелгән. Башкаланың Архангел зиратына җирләнгәннәр. Иртәгә аларның нәсел дәвамчылары һәм мирасын өйрәнүчеләр кабергә зиярат кылырга һәм чәчәкләр салырга барырга җыена. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Сез җомга көне вакыйгалары белән таныштыгыз. Хәзер рекламадан соң Айрат Шамс һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Уңышлар сезгә. Исәнмесез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстанда һава торышы әле дә салкын атмосфера фронты йогынтысында кала. Температура 1 дәрәҗәдә диярлек. Хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча киләсе тәүлектә Арча, Биектау һәм Кукмарада алмашынучан болытлы, явым-төшемсез була. Көндез температура уртача 16 градус җылы, төнлә 10 градус. Буа, Тәтеш һәм Апаста шулай ук аязучан болытлы, яңгырсыз көн фаразлыйлар. Әмма көндез җылырак, 18 градуска кадәр, төнлә 11 градус. Ширмешән, Яңа Шишмә һәм Аксубайда алмашынучан болытлы, явым-төшем монда да көтелми. Көндез температура 16 градус, төнлә 10 градуска кадәр. Әгәр же Түбән Кама һәм Сарманда аязучан болытлы. Урыны белән яңгыр көтелә. Көндез башка районнарга караганда салкынрак. Якынча 14-15, төнлә 7-8 градус. Бөгелмә, Азнакай һәм Урысу шәһәрләрендә яңгыр яумаячак. Көндез һава 16 градуска кадәр генә җылына, төнлә дә салкын. Якынча 6 градус. Ял көннәрендә Татарстанның туристик шәһәрләренә сәяхәт итәргә яхшы мөмкинлек бар. Әмма җылырак киенергә туры киләчәк. Зөядә киләсе тәүлектә аязучан болытлы һәм явым-төшемсез. Көндез температура 17 градус, төнлә 11 градус җылы. Болгарда да шундый ук күренеш. Алмашынучан болытлы, яңгырсыз көн. Көндез 16 градуска кадәр, төнлә 10 градуска кадәр җылы була. Алабугада бераз салкынрак. Көндез һава 15 градуска кадәр генә җылыначак, төнлә 8 градус фаразлана. Казанда киләсе тәүлектә салкынча булачак. Көндез температура 17 градуска кадәр генә күтәрелә, төнлә 12 градус. Әмма яңгырлар әлегә фаразланмый. Атмосфера басымы нормадан бераз югарырак. Ул терекөмеш баганасының 758 мм тәшкил итә. Көньяк-көнбатыштан уртача тизлектә җил. Дымлылык 50%-тан артыграк. Җирнең магнит кыры тыныч. Көзнең беренче ае ахырына якынлаша. Октябрь башында синоптиклар һава торышы үзгәрәчәк дип вәгъдә итә. Әлегә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам.